Исәнмесез, Татарстан 24 телеканалында Кукмара яңалыклары. Бүген мин Миләүшә Хаҗиева сезне атнаның мөһим вакыйгалары белән таныштырырмын. Киләсе минутларда төп темалар турында кыскача. Басуларда эш гөрли. Кукмарада урып җыю эшләре тулы көченә дәвам итә. Балаларга яңа мөмкинлекләр. Мы даже в родительский чат периодически отправляем фотографии, чтобы все родители смогли порадоваться и увидеть, какие преображения происходят. Ромашка балалар бакчасында капиталь төзекләндерү эшләре дәвам итә. Бу йортта яшисем килә. Мин бу 62 елның сентябрьнең 22-сендә килдем. И һаман шушында яшим. Хатимә Габидуллина ни өчен бер ялгызы читтәге авылда тора. Күптән көтелгән вакыйга. Монда бу яңа пунктта бар нәрсәдәген тупланган, бар нәрсәдәген бар. Әсәнелга авылында яңа фельдшер-акушерлык пункты төзелә. Кукмара районы кырларында урып җыю компаниясы үз эшен дәвам итә. Аграрийларның бер эше икенчесенә алмашына. Әле күптән түгел генә булачак уңышның нигезен җиргә салган булсалар, хәзер исә аны җыю эшләре бара. Бу эшләр турында киләсе минутларда тулырак. Нашар түгел, әйбәт. Ялына күрә. Яравайлар әйбәт булырга тиеш инде. Кукмара районы кырларында иң мөһим этапларның берсе урып җыю эшләре тулы көченә дәвам итә. Әсәнбош агро хуҗалыгы әлеге эшкә июль аеның ахыргы атнасында кирешкән. Безнең бүгенге көндә инде 1000 гектар азимойлар, арыш белән бодай инде безнең азимой культура. Аннан тыш 1850 гектар арпа һәм башка яровай культуралар, бодайлар бар. Бүгенге көндә кырларда 5 КАМАЗ һәм 7 комбайн эшли. Аларның берсе белән Тахир Дәүлиев идарә итә. Ул күп еллык стажы булган машина йөртүче. Аның өчен бу инде 34нче урып җыю сезоны. Эшисе килмәсә дә соңыннан барыбер күңел тарта белән чиктер. Шушы вакытлар җитсә, басуларны карап, монда чыгасы килә башлый. Көз көне инде эшләмим дисәң, бер никәшне, менә вакыт җиткәч күңел тарта чиктер. Урып җыю компаниясе котлаулы һәм җаваплы процесс. Уңышны югалтулардан саклап калу өчен аны дөрес саклау да мөһим. Рәкыя Җиһаншина инде 30 елдан артык ындыр табагы мөдире булып эшли. 200 тонна ашлык кайтты инде. Менә саат 2 генә битә. Кичкә хәтле 1600-700 кайтыра. 20 белән кайтты будай. Арыш 18 белән кайта, 20 белән кайта. Әле яңгыр яуды бит баңаша, яңгыр вакытында. Кайткан бер үлчәп бар, үлчәп кертәбез инде кызыйска. Монда үлчәп чыгарабыз. 12 белән 13 белән чыгарабыз монда. Семинаны. 13 белән салабыз. Урып җыю вакытында кырларда эш көне кой вакыт төн уртасына кадәр дәвам итәргә мөмкин. Хуҗалыкның баш агрономы билгеләп үткәнчә, механизаторлар һәм аларның ярдәмчеләре куелган бурычларны бик яхшы үтиләр. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов, Кукмара яңалыклары. Балаларга һәм тәрбиячеләргә уңайлы. Кукмара шәһәренең Ромашка балалар бакчасында төзелеш эшләре дәвам итә. Монда ремонт авыл территорияләрен комплекслы үстерү программасы буенча бу елның гыйнварыннан башланган. Биредә нинди үзгәрешләр булганын киләсе язмада карагыз. Факт того, что ремонт будет в нашем садике, конечно, всех обрадовал, потому что нуждался садик в ремонте. Кукмара шәһәренең Ромашка балалар бакчасы 1986 елда ук ачылган. 38 ел эшләү дәверендә монда бер тапкырда капиталь ремонт ясалмаган. Агымдагы ел башында балалар бакчасында авыл территорияләрен комплекслы үстерү дәүләт программасы буенча капиталь ремонт башланды. Уже выполнены следующие виды работ. Биредә гомуми төзелеш эшләре инде башкарылды. Түбә, тәрәзә, ишекләр, канализация, су үткәргеч, җылыту системасы алышынды, янгын сигнализациясе урнаштырылды. Программа шулай ук мебель белән тәэмин итүне дә үз эшенә ала. Капиталь ремонт вакытында тәрбияләнүчеләр шәһәрнең башка балалар бакчаларына күчерелгән. Мы временно посещаем детский сад в Большом Кукмаре. Без вакытлыча зур Кукмара балалар бакчасына йөрибез. Бакчабызда ремонт тәмамлануын түземсезлек белән көтәбез. Биредә бик зур эш башкарылды.
Яңа бакчада төркемнәр, азык-төлек блогы һәм тәрбиячеләр өчен бүлмәләр тулысынча яңартылган. Төзелеш эшләре бүгенге көндә дә туктамый. Ата-аналар һәм тәрбияләнүчеләр бакчаның ачылуын түземсезлек белән көтәләр. Она вообще с нетерпением ждет, говорит, когда уже я вернусь в свой детский сад. Балам бу балалар бакчасына кайтуны бик көтә. Мин үземнең балалар бакчасына кайчан кайтам инде дип сорый. Чөнки барыбер без менә 9 ай инде башкага йөрибез. Үзебезнең балалар бакчасына йөрибез дигән хис юк. Думаю, когда придем в этот садик, дети наши будут в восторге. Бу бакчага килгәч балаларыбыз бик шатланырлар дип уйлыйм. Без бүген яңартылган бакчаны карадык. Сүзләр биредә артык, барысы да яхшы эшләнгән. Ромашка балалар бакчасына 140 бала йөри. Хезмәткәрләр ремонт эшләре тәмамланганнан соң тәрбияләнүчеләрнең саны тагын да артыр дип өметләнә. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов, Кукмара яңалыклары. Бүгенге көндә Хатимә Габидуллина Ташландык югары Ыштырма авылында ялгызы гына яши. Бу урын белән аның иң җылы һәм кадерле истәлекләре бәйләнгән. Безнең төшерү төркеме Хатимә апада кунакта булды һәм аның ни өчен биредә ялгызы гына яшәвен белде. Кем мингезеп куялар, алып төшәләр. Менә шушында яши, менә шушы йортта. Нәрсә өчен, асын үзем дә белмим. Бу авыл Кукмара шәһәреннән 25 чакрым ераклыкта урнашкан. Хәзер биредә Хатимә Габидуллина яши. Урман белән уратып алынган 100 еллык йортта ул ялгызы гына. Элек бу зур авыл булган, анда 100дән артык кеше яшәгән. Хатимә апа бу вакытларны һаман да сагынып искә ала. Безнең авылда 55 хуҗалык булган. Бана апа 5-сен белми, ә мин чынлап торып 45-ен беләм. 45 хуҗалыкны без 14 бала Березнеккә укырга йөрдек. Шушы нидән 4нче классны бетерәсең дә Березнеккә 8 километр җәяү бардык, җәяү кайттык. Аннары фирма бар иде. От бар иде, сом сыер бар иде, бузаулар бар иде. Ел буе диярлек Хатимә апа шушы авылда яши. Кыш аенда исә лесхозда. Ыштырмада тик утырганым юк ди ул. Я өй мәшәкатьләре белән мәшгуль, я яшелчә бакчасында эшли. Биредә яшәүнең үз кыенлыклары да бар. Өйгә су кертелмәгән. Шуңа күрә Хатимә Габидуллина көн саен чишмәгә йөри. Юл ерак һәм катлаулы, ләкин ул зарланмый. Бездә су әз. Җәй көне бездә су бик булмый. Урман суы килә. И аннары bir şişmemiz var, 2 şişmemiz var. Birisi içerge yarıyor, birisi içerge yaramıyor. Otlar şişmesi, iki şişmesi bir gene. Bir ялгызы гына булса да Хатимә Габидуллина барысыннан да канәгать. Еш кына авылдашларын да искә ала ул. Бу авылда матур традициягә әверелгән үз бәйрәмнәре дә бар. Елга бер тапкыр ыштырмалылар биредә җыелалар. Ыштырмалар көнен үткәрәбез. 88дән бирле 100 кеше була. Авыл шу зур булган кеше күп булган име. Хәзер инде 40 кеше кесе, быел кеше юк. Нәрсәсе? Кеше юк. 60-шар, 80-шар кеше булалар. Менә хәзер быел 11 кеше булды. Моннан 5 ел элек Хатимә Габидуллинаның күршеләре дә барлыкка килгән. Булар абыйлы энеле Шәңгәрәевлар гаиләсе. Алар бу авылга умартачылык белән шөгыльләнергә бергә килгәннәр. Шушы вакыт аралыгында Шәңгәрәевлар һәр вакыт Хатимә апага ярдәм итеп торалар. Килгән саен Хатимә апа дигәнчә нәрсә кирәк? Киткәнчә нәрсә кирәк була иде дип ипин, майын нәрсә кирәк, тузын, песогын дигәндә ипин килеп бирәбез инде. Булай сезне сагынып көтеп аламы? Көтә, инде генә бер көн килмибез икән, икенче көнгә уже ничек килмәдегез инде. Әйләнә тирәдә барысы да үзгәрсә дә Хатимә Габидуллинаның йорты гына үзгәрешсез кала. Аны ерактан ук танып була. Ул бер төрле мәхәббәт һәм җылылык белән уратып алынган. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов, Кукмара яңалыклары. Кукмара районының Әсәнелга авылында ил күләм проект буенча яңа фельдшер-акушерлык пункты төзелеше тәмамлана. Авыл халкы аның ачылышын түземсезлек белән көтә. Яңа ФАПта 3 авылга ярдәм күрсәтеләчәк. Бу турыда тулырак киләсе материалда. Без бик шатландык. Мин, конечно, даже уйламаган идем, яңа медпунктта эшләрмен дип. Бүгенге көндә Кукмара районының авыл җирлекләрендә 19 фельдшер-акушерлык пункты төзелгән. Моннан тыш тагын 2 бина төзелә. Алар Ятмас Дусай һәм Пычак авылы җирлекләрендә урнашачак. Фельдшер-акушерские пункты
строится по программе национального проекта. Фельдшер-акушерлык пунктлары сәламәтлек саклауның беренче звеносын модернизациялау милли проекты программасы буенча төзелә. Санпин буенча шулай ук яңа куркынычсызлыгы һәм аз хәрәкәтләнүче гражданнар төркемнәре өчен барлык уңайлыклар да каралган. Әсән елга авылындагы фельдшер-акушерлык пункты район үзәгеннән 8 чакрым ераклыкта урнашкан. Фельдшер сүзләренә караганда, иске ФАП начар хәлдә булган. Яңасында барлык кирәкле җиһазлар бар һәм барлык шартлар да тудырылган. Бар нәрсәдә бар. Смотровой бар, инде приемный бар, процедурный бар, туалет эштәге зданиедә. Ирек төшерәм дисәң, ЭКГ аппараты бар. Даже уже мөмкинлек бирделәр шундый беренче этап диспансеризация без бөтенесендә шушы ФАПта ябабыз. ФАП якындагы 3 авылда яшәүче 612 кешегә медицина ярдәме күрсәтә. Шуларның 99-ы балалар. Әсән елга авылында бер 4 балалы кеше. Фельдшерга постоянно обращаемся, постоянно тыңлый, медпункт шый. Бөтенесе тәртип, бөтенесе әйбәт. Бу яңа фельдшер-акушерлык пункты бик кирәк иде дип уйлыйм. Чөнки заманалар үзгәрә. Инде дәвалау алымнары да үзгәрә, яңара дип әйтәсем килә инде. Яңа оборудованиелар кайта бит инде. Менә шуның өчен без бик шат. Әсән елга авылы фельдшер-акушерлык пунктында кабул итү, кон кабинетлары, шулай ук аз хәрәкәтләнүче гражданнар өчен уңайлы мөхит оештырылган. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Мошенниклар yol итмиләр. Бу атна Кукмара районында яшәүчеләрнең кайберләре өчен мәшәкатьләргә бай булды. 3 кеше мошенниклар корбаны булып полиция бүлегенә мөрәҗәгать иткән. Район халкы үз акчаларын ничек югалта? Алдауның нинди юллары бар? Киләсе материалда тулырак белә аласыз. Гражданин Н. Кукмара районында яши. Рәсми рәвештә ул бер кайда да эшләми. Районыбызда яшәүче инвестицияләр белән акча эшләргә теләп, мошенниклар тузагына эләгә. Җинаятьчеләргә ул 1,5 миллион акча күчергән. Үз акчасын югалтуы турында мошенниклар аңа үзләре хәбәр итәләр. Слушайте, я говорю, вы же мошенники, я говорю. Чего сейчас, говорю, тут не замечаешь? Шалтыраткач, мин аларга әйттем, сез бит мошенниклар дидем. Алар шунда миңа, әйе, менә без өчебез дә өстәл артында синнән көлеп утырабыз, сине алдадык бит диделәр. Бу Кукмарада булган бердән-бер шундый очрак түгел. Районыбызда яшәүче хатын-кызда инвестицияләр белән байырга теләгән. Башта ул аларга үзенең акчаларын күчергән. Соңыннан акчасы җитмәгәч, күршесеннән ярдәм сораган. Тегесе исә 5 миллион сум күләмендә кредит алган. Не родночник, но мы давно друзья с первого. Она... Без туганнар түгел, ләкин 20 елга якын яхшы дуслар. Ул да намуслы һәм тәртипле кеше. Әгәр ниндидер сораулар килеп туса, кайчакта дарулар кирәк булып авырый башласам, мин гел аннан ярдәм сорыйм. Бу очракта акчалата булышырга теләдем. Бу ханым исә интернет-сервиста автомобиль сату турындагы белдерүгә топ була. Аның белән шунда ук сатучы элемтәгә керә. Шуннан соң актив язышу башлана. Аның барышында гражданка автомобиль сатып алырга карар кыла. Июльдә без договор, беренче июльдә договор ясап, алар белән имеш печатләп куйдык. Шул договорга куеп җибәрегез. Шушы договор купли-продажи була дип шундай язып. Шуңа кадәр стоимость документов билгеләнә. Стоимость ростовушки 375 мең. Стоимость автомобиля 625 мең. И общая стоимость 1 миллион 50 мең булады. Бу ел башыннан Кукмара районында яшәүчеләр 20 миллион сумнан артык акча югалткан. Полиция хезмәткәрләренең барлык профилактик рейдларына, социаль челтәрләрдә булган видео һәм газета материалларына карамастан, корбаннар саны артагына бара. Без гражданнардан игътибарлы булып, мошенникларның хәйләләренә эләкмәүләрен сорыйбыз. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Хөрмәтле тамашачылар, яңалыклар тапшыруы ахырына якынлашты. Мин Миләүшә Хаҗиева сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр.